mezgil birga. Lekin bu so'zlarime Ishonmas bir kunda, şayyan allar quyuqda. aytalar to'g'risin. Kimlarsin ul fiksiler, eydeli sir bulsun. Kimlarsin ul fiksiler, eydeli sir bulsun. Kimlarsin u fiksiler? Eydeli sir bulsun. Ko'chirma. Liza qayim? Yo'q, kerakmi? Topdim. Yo'q, topmadim. Liza qayim? Kelem Geni Evgeniyevich. Qo'l shatr yo'g'aldi. Chudakov tag'in qo'l shatrini yo'g'altgan axri. Ул гына түгел, әнә күпме белдерү. Бу нолик берүк белдерү инде. Лиза Каяның күчермәләрен ясый. Бөтен җиргә ябыштырыр өчен. Копир рәсем белән документларның күчермәләрен ясый торган җайланма. Күчермәне ясар өчен сурәтләп буяларга капкач астына куялар. Копир аны лампа белән яктыртып, укып ала. Аннан соң бу сурәт махсус буяу һәм әйләнә торган барабан ярдәмендә кәгазьгә күчерелә. Шулай итеп Копир бер төрле күчермәләрне бик озак ясый ала. Буяуы я кәгазе беткәнче. Ne bo'ldi? Geni Evgeniyevich. Men portfelimni topa olmayman. Bigrak tarov kishi endi siz. Boshda qo'l shatr, hozir portfel. Men ama bu. Men bit yuriy tugil. Ярый, toparmiz portfeligizni. Hozir onun turida da bildiruvchilarman. Ishga tushdi. Portfeligizni qo'yda unutganingizni? Yo'qla. Men ertam qahva ishirgan unutganman. Qahvani da toparmiz. Шул кадәр караңгы. Шапар, Лиза кай килә. Качабыз. Qo'yda әле минем портфель турында. Монысы ачкычлар югалуы турында, бу белдерү телефон турында, монысы профессор үзе югалса. Менә. Портфель югалды. Бик әйбәт. Китте бугай. Нолик кайда? Әнә бит ул, фақат бастырылган рәвештә. Ул Копир эчендә кысылып калган. Аны коткарырга кирәк. Коткарырга! Безгә үзебезне коткарырга кирәк. Лиза Кай бу белдерүләрне ябыштырып чыкса, фиксиләр турында бөтен шәһәр беләчәк. Ни эшләргә соң? Әйдәгез бу ноликны буяп куябыз. Симка, кара, монда тагын бер нолик бар. Әнә тагын. Яхшырак буя. Монда. Һәр кемнең дә бөек рәссамнарның рәсемнәре белән хозурлану мөмкинлеге юк. Ләкин күчермәләре булганга күрә, бу рәсемнәр дөньяның барлык тарафларында билгеле. Яшь рәссамнар, скульпторлар үз һөнәрләрендә үткән заманның бөек әсәрләренең күчермәләрен ясап бирәләр. Күчермәләр ниндидер бәла-каза килеп чыкса да кирәк, берәр мөһим документның төп нөсхәсе юкка чыкса, күчермәсе калыр ичмасам. Күчермәләр күп очракта файдалы, ләкин яманнары да була. Мәсәлән, күчермә рәсемнәрне, хәтта ялган акчаларны чын дип алдап тәкъдим итәләр. Мондый күчермәләрне ясарга ярамый. Аның өчен төрмәгә дә эләгүен ихтимал. Монысында. Симка, сез кайда? Без монда. Онда шундый нык яктырта, чакына сукыраймады. Без монда синең күчермәләреңне буядык та буядык. Кешеләр фиксиләр турында белмәсен өчен. Мин булмадым, булышыр идем. Профессор, мин киттем.
Менә бит алар. Ха, Лизакаем! Лизакаем! Ул белдерүләр ябыштырырга китте. Шулаймы? Ә мин барысын да үзем таптым. Портфельне дә, кул шатырны да шалтыратып әйтергә кирәк. Кайда минем телефоным? Югалттым микәнни? Борчылмагыз, профессор. Лизакайның телефон турында да белдерүе табылыр. Иң мөһиме хәзер үзе югала күрмәсен. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә